ыксуун лаборатория шартларында текшерүү оңай нәтижелер бермеген. Халыкның иминлеген тәэмин этүү максатында Мөслим пляжында суу кыйынууну тыюу турында аншлаглар урнаштырылды. Матрос егетләр дә пляжда кизүү тура. Быйыл инде Мөслим пляжында yüzүү тыйыла деген белгилер коюлду. Менә кишилер келер загородтеге, аларны биз рахтарып киртебиз инде. Мында гына ятып, не загородчылар булат, ләкин не саклыйбыз пляжны суу көрүдөн үзләренең сәламәтлеге өчен. Тыйылган орында суу көрүшүләргә штраф салына. Пляжда суу сыйфатына производство контроле алга таба да дәвам итәчәк. Кой берәүләр пляжда гына суу керергә ярамый дип уйлый. Гомумән, кыйылгасында халык яратып суу кыйна торган Бакшай күлендә, Караярда, башка урыннарда да суу кыйну тыела. Biz to'g'risi jay kunida butunisida suv kirasi kerak, qiziq hozir vaqt isi. Lekin endi bizning bilan hukumat tarafından qo'yilgan, kiruv tiyilgan, bizda Müslimda gina tugul, butun rayonlarda da qo'yildi. Suvning endi probasi bizning olinashaq üstəmə, ham endi suvning чисталыгы yaraqlı bo'lsa, bizning tiyuvlar soldırılacaq, suv kiruv mümkünlüğü tudurulacaq da. Ыксуунның лаборатор анализы гомуми суның сыйфатын күрсәтә. Санкцияланмаган урыннарда махсус суу кыйну урыны булмаган җирләрдә суу керүчеләр байтак. Алкоголь эчемлекләр кулланып суга керүчеләр дә күренә. Кеше үзенең гомеренә битараф булмасын иде. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.